Вторая смена в летнем лагере «Созвездие» объявляется открытой. Йылдызлык балалар yol һәм сәламәтләндерү лагерында тантана, биредә икенче смена ачыла. Җәйге ялга әзерләнгән учреждение үзенә 120дән артык малай һәм кызны кабул иткән. Алар 4 отрядка бүленеп, спорт, мәдәни чаралар, ярыш, бәйгеләр белән 21 көн дәвамында ял итәчәк. 11 әйдәман балаларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Созвездие лагеріне икенче сменаны ачып җибәрдек. Безнең лагерьда 123 бала, 4 отряд һәм 11 сотрудник. Зәй балаларының ялы лагерь тормышы район җитәкчелегенең һәрвакыт игътибар үзәгендә. Я хочу вам пожелать, ребят, чтобы вы вот эти 21 день провели с огромным удовольствием, приобрели новые знания, новых друзей, о которых в дальнейшем будете на протяжении всего учебного года вспоминать. Табигать кушагында агачлар күләгәсендә урнашкан йылдызлык лагере балаларның яраткан ял итү урыны. Көн дәвамында малай кызлар спорт ярышларында катнаша, бию кичәләрендә күңел ача, вакытларын күңелле дә, файдалы да үткәрәләр. Мероприятия созвездия интересные, с каждым годом они меняются и дополняются. Самое интересное для нас это будет беличьи хвосты, день Нептуна мы проводим, очень интересный, сафари, то есть очень мы любим сафари, чтобы побегать за вожатым, немножко помучиться. Мин Азаль коллектив ансамблінде катнашам. Без созвездие исемендәге фестивальдә катнашабыз. Шуның өчен бу лагерьнең исеме дә миңа бик якын. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Зәйнең 370 еллык юбилеен цифрлаштыру елында онытмаганнар. В этом году действительно была проведена большая работа по подготовке лагеря, потому что, Радзив Горяч уделяет очень большое внимание детскому отдыху. И вот те новые объекты, которые у нас появились в этом году, это медицинский центр с изолятором. Мы надеемся, что дети им пользоваться не будут, потому что детишки должны быть здоровыми. Это дом для охраны, дом для персонала. Җәй дәвамында малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Әйдәманнар аларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Бу җәйдә биредә 4 сменада 500гә якын баланы ял иттерү планлаштырыла. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.